Хәйерле җомга кичләре белән кадерле дуслар. Безнең вакыт тапшыруына да вакыт килеп җитте. Димәк, әлмәттә булган кызыклы вакыйгалар турында сөйләшәк. Сылу кызларны сез ничек күз алдыгызга китерәсез? Ул һич шиксез сөйкемле, матур, уңган һәм сәләтле булырга тиештер. Бер юлы барлык сыйфатларга да ие андый кызлар юктыр дип уйлыйсызмы? Ялгышасыз. Алар безнең арада шактый. Татар гимназиясендә узган чарадан репортажны карагач, сез дә моңа инанарсыз. Әлмәттәге Ризаэддин Фахрдин исемендәге Татар гимназиясе шау-шулы иҗади тормыш белән яши дисәң дә була. Анда һәрдәим төрле чаралар, бәйгеләр уздырылып килә. Күптән түгел гимназия үзенә мәртәбәле кунакларны янә җиде. Сәбәбе дә бик җитди. Уңган булган күз явын алырлык сөйкемле һәм сәләтле яшь ханбикәне сайлап, Сөембикә 2015 бәйгесенең җиңүчесен билгеләргә кирәк иде. Яш буында милли гореф-гадәтләрне, хатын-кызларга хас иң күркәм сыйфатларны саклап калуны максат итеп куйган бәйгене гимназияләр инде берничә ел рәттән оештырып килә. Бу чара күркәм традициягә әверелгән. Бәйгенең максаты нәрсә? 19 ел элек безнең тормышларыбыз бераз гына үзгәреш кергән заманнарда без 10-11 сыйныф укучылары арасында нәкъ менә безнең татар милләтенең горурлыгы, ханбикәсе, патшасы булган Сөембикә ролен башкарырдай, аның характерын, аның үзенчәлекле хезмәтен һәм инде шушындый горур, мәгърур Сөембикә булырдай кызларыбызны барлау йөзеннән менә шушы максаттан без аны башлап җибәргән идек. Гимназия җитәкчелеге Сөембикәдәй мөләйем, затлы, милли җанлы шын татар кызларын елда барлый, сойлый. Кызлар да әлеге конкурста катнашыр өчен кичкенә сыйныфлардан ук үзләренең сәләтләрен үстерә. Бу титулга ия булыр өчен ныклап әзерләнә. Сөембикә Ханбикә. Һәм без аңа охшарга телибез. Чөнки ул татар халкы өчен көрәшкән. Һәм бу Сөембикә бәйгесенең һәм бу безнең Сөембикә бәйгесендә катнашу ул татар телен үстерү, татар гореф-гадәтләрен үстерү һәм онытмауга багышланган. Мин Сөембикә конкурсында бик теләп катнашам. Чөнки бәләкәй чактан ук инде шушы конкурста катнашасым килгән иде. Сөембикә миңа ниндидер шундый бөек ханбикә образы кебек күңелемә килә. Ул тормыш буенча кыштай азат һәм ул үз максатына ирешүчән. Бәйгедә 10-нчы сыйныф укучылары катнашты. Җырлы биюле музыкаль кичәдә кызлар матур сөйләм, гаилә яткәренә кагылышлы чыгышлар ясады. Мәхәббәт хатларын укып күрсәтте. Аш-суга осталыклары белән жюрины әсир итте. Асыкланырдай, әлеге мәртәбәле исемгә лаек булырдай кызлар күп иде. 7 йөзек каштай булган яшь ханбикәләр арасыннан иң-иңне сайлап алу жюрига да җиңел булмагандыр. Чыннан да талантлы яшьләр күп икән арабызда. Татар әдәбиятенә гашык булып, инде алтын каләм, шынлы тамчы кебек зур бәйгеләрдә җиңеп чыккан яшь язучы Камилә Исмагыйлованы гына алыйк мәсәлән. Аның һәр чыгышын тамашачы йотлыгып карады. Арада утын яра, скрипкада уйный, хәтта машина йөртә белә торган чая кызлар да юк түгел иде. Яшь талантлар фортепианода да бик матур итеп уйнап күрсәтте. Ике сәгать гимназияның актлар залын бизәп, тамашачыларга яздай саф, эшкерсез чыгышларын бүләк иткәннән соң, ниһаят җиңүче кызда билгеле булды. 19-нчы Сөембикә титулына Гүзәл Кабирова лаеклы дип табылды. Аның зур рәсемнәр белән ярышырлык берничә картинасын карап чыксаң да, әлеге яшь ханбикәнең чыннан да сәләтле икәнен абайлыйсың. Кичкенәдән сәнгать мәктәбенә йөргән ул, гитара да уйный. Фәнни эш белән шөгыльләнергә яратса да, күңеле белән лирик, эчтәлекле шигырьләр дә яза. Батырлык һәм каһарман сүзләреннән төп мәгънә табу түгел бит уен. Киләсе ел Сөембикәсе юбилейлы булыр дип көтелә. Сәләтле укучылары белән дан казанган гимназия чираттагы 20-нче ханбикәсен сайлаячак. 15 май көнне бөтен дөньяда халык ара гаилә көнен билгеләп узалар. Әлеге уңайдан без сезгә яш, әмма шулай булса да инде 2 бала тәрбияләп үстерүче, гаилә учагын сүндермичә яшәүче Мизбаховлар белән таныштырырга уйладык. Аларда булып кайткач без бердәм гаиләнең дөньяда иң зур хәзинә булуын аңладык. Мин азат
Мин үзе дә бал, үзе дә солдат буламыз. Симәле әз генә. Илгә хыш кунакка. Бүләк зиты. Күбәте. Шунты матып күбәте. Зым. Кебек, бәләкәй. Мисбаховларның кешкенәләре Кәрим әле 5 яшендә генә булса да, менә шулай шигырьләр сөйләп, инде сәхнәләрне яуларга өлгергән. Аларның гаиләсендә бер ул гына түгел, ә һәр кайсы талантлы. Кызлары Мәрйәм фигуралы шоу белән шөгыльләнә, матур сөйләм серләрен үзләштергән. Бүген ул гимназиядә белем ала. Мин сине бик яратам, әнием. Минем иң якын кешем, әнием. Рустам һәм Наиләнең бергә гомер итүләренә 10 ел. Бу оз да түгел, күп тә түгел. Бер-береңнең холык-фигылен белеп, аңлашып яшәр, балалар тәрбияләр өчен менә дигән вакыт. Рустам да Наилә дә һөнәрләре буенча инженерлар. Институтка укырга кирип, дуслашып киткәч кенә аларның кушылуы бәхәссез булуы ачыклана. Икесе дә бер бакчага, бер төркемгә йөргән ләбаса. Аннан бер үк уку йортына килүләре. 7 ел дуслашып йөриләр. Шуларның икесе аеруча горурланырдай. Наилә сигәнен армиядан көтеп ала. Минем өчен гаилә ул беренче урында тора. Әти-әниләребез, балаларыбыз, ирем минем иң беренче урында торалар. Әти-әниләрдән үрнәк алабыз. Алар безгә иң олы кешеләр. Алар безне яраталар, аякка бастырдылар, ярдәм итәләр һәр чак. Киңәшләре белән дә аларга бик-бик зур рәхмәт. Минем әбием әйтәдре, хатын-кыз ул артистка булырга тиеш. Менә барыбер дә ачу килсә дә, эз генә эндәшмисең шунда, нитеп йөрисең. Аннары барыбер дә үзең яккан итәсең, сөйләшеп куясың, барыбер дә ачуланышып яшәргә ярамый, ул яхшылыкка алып бармый. Ә иң күбе дигәндә күпме бер-берегезгә ачу тотып яши алайдыгыз? Белмим, бер көннән дә артык булмый бабай. Кем беренче сүз башлый? Ирем, наверное, даже. Ирем башлый бер сүзе, беренче сүзне. Ул акыллы, ярдәмчел, нык кеше. Мин аның артыннан вот әйтә беләр бит за каменной стеной. Мин беләм, что беләм, һәр минутта ул миңа ярдәм итер. Ул мине беркайчан да ташламый, балаларымны ташламый. Без иң тату гаилә. Кавышкач та балаларсыз гына кайберәүләр әйткәндә үзең өчен генә яшәп калуны алар уйларына да кертмәй. Бала гаилә тоткысы. Кешеләр шуның өчен кавыша, яши дә. Хәзер менә 35 яшьләрендә яшь гаилә өченчеләрен көтә. Тату, түгәрәк гаиләләр тагын да ямьләнер өчен санаулы көннәр генә калган. Гаилә башлыгы сөйләвенчә, бала тәрбияләү төп шөгыльләре икән, әмма аларны да хезмәт белән чыныктырып үстерергә тели алар. Семья для меня это... Гаилә минем өчен җәмгыят ячейкасы ул. Ул безнеке. Без бер чылбыр кешеләре кебек. Мин ничек үз әти-әниләремне хөрмәтләп яшәсәм, балаларда да шуны булдырам. Чөнки балалардан да якынрак, гаиләдән дә ныграк нәрсә юк ул. Мы друг за друга держимся. Үтә дә тырыш, сәләтле гаилә алар. Узган ел Әлмәт районы гаиләләре арасында «Мин бәхетле гаиләм» белән бәйгесендә катнашып, беренче урын алган булганнар. Моннан тыш та аларның яулаган үрләре шактый. Кәримнәре «Шигъри чишмә» бәйгесендә иң оста башкаручы дип табылган. Кызлары Мәрйәм «Мин тикшерүче» конкурсында үзен сынап караган. Рөстәм эшләгән «Татаиснефть» идарәсендә үз һөнәрендә иң яхшы белгеч исемен алган. Яш рационализатор бәйгесендә җиңү яулаган. Наиләне исә идеал хатын дип атарга була. Йөрәге белән иманлы, тырыш, нишкә күңелле ул. Кемне генә сыкландырмас, шатландырмас, яңа гына ачылып килгән сабый теле. Зур бер ачы, штабыш сыман тыела. Аның әйткән һәр бер яңа сүзе. Мин балама ана теле бүләк иттем. Күңел түрен нурлап торсын. Шиңмәс гүлне. Алтын, көмеш, җәүһәрләрдән кыйммәтлерәк. Тукай үзе шигырь язган татар телен. Менә шундый тату, бердәм гаилә алар. Кичләрен бөтенесе өйләренә җыелышкач, бергәләшеп чәй ишәләр, татар телендә аралашалар, җырлыйлар. Чәй ишәбез бал белән, кала-чагалар белән. Балны кем күбрәк сөя? Иң кечкенә без Кәрим. Ул чаклап та кечкенә. Яшәтик биш кенә.
Хыяллары да зурдан аларның. Рөстәм зур гаилә турында хыяллана. Нойлә исә сәламәт, тәүфиклы балалар куанышын күрү насыйп булса иде дип тели. Ә улларым, кая үзеннән сорап карыйк әле, кем булырга хыяллана икән ул? Улым Кәрим, син үскәч кем буласың? Президент була. Президент буласың? Әйе. Нинди президент улым? Россия. Президент России, да? Әйе. Ярар улым. Ни өчен президент буласың улым? Ни өчен президент буласың киле? Нишләп? Потому что он главный. Да. Тату гаилә алтын хазина дип әйткән бер акыл иясе. Һәр барчабызга да менә шундый матур кешеләр, түгәрәк табыннар, ягымлы балалар насыйп булсын иде. Шуның белән тапшырыбыз ахырына да килеп җитте. Сезнең белән студияда бүген Филүзә Хамидуллина эшләде. Гаилә көнен бергәләп якыннарыгыз янәшәсендә уздырыгыз. Очрашканга кадәр сау булыгыз.